Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Ağaçını görür İşlenmegen işler bir gün Bunlar miken ölgürü Bunlar miken ölgürü Sanatçıları eylene Ömür ülkenin sana Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бу тормыш дигәннәре агым сулардай ага да ага. Һич сизелми вакыт узганы дип уйланалар күпләр бүгенге дөньяда. Чиста сулардай, тәмле баллы әкияттәге сөтләрдәй елга буйларындагы аксаул тормыш дигәннәре бәла казасын, кайгы хәсрәтен китермичә, бары тик бәхет шатлыклар янәшәдә булса, һич кайчан канагатьсезлек белдерүчеләр булмас иде дип уйлыйм. Язмыш яшәешенә. Шулай, бәхет кеше елмайган. Күңелләребез игелекле эшләр башкарып, канагатьләнү алган. Куаныч китергән якты нурлы мәлләрне күпләп кичерергә насыйбы булсын иде. Бүгенге көндә дә, киләсе елда да дигән матур теләктә калабыз. Һәм узып баручы кызу тизлек скоростларда, куяннарда йөгереп-сикереп алга атлаучы куян йылын, анда безне узата калган матур мизгелләрне рәхәтләнеп искә алабыз бүген, бергәләп. Ямлы мәгънәле яшәешкә, яшәешнең кайтавазы булып торган, күңел түрләребездә яшеренеп яткан җылы хатирәләрне яңартып аралашуларга ни җитә соң бу якты дөньяларда. Яңа ел алдыннан кыскасы яңартабыз. Ел буе узган, төпле адымнар ярдәмендә алга атлаган юлларны лаеклы геройларыбыз белән бергәләп ялкынлы очрашулар барышында кечкенә буйлы талантлы героебыз кайчандыр Кыш бабай ярдәмчесе Эльф буларак ерак илләрдә кинога төшкәнлегендә ачыкладык без. Һәм бу аңарга заманында хайран зур популярлык китергәнлегендә белә алдык. Хәтерлисезме, дуслар? Дөнья күләмендә таныткан героебызны Голливудта 2007 елда кинога төшерелгән һәм бар җир шарының зур экраннарында күрсәтелгән Фред Клаус, брат Санты, Сантаның туаны хакындагы фильмда катнашу иде. Әлеге кинокартинада Шамил Галиев Винс Вон, Кевин Спейси кебек данлыклы йолдызлар белән бергәләп эшли. Һәм менә дигән итеп, үзенә насыйп булган ролен дә башкара. Бүгенге көндә дә яңа ел геройлары буларак сәхнәләрдә еш чыгыш ясаучы шаян һәм талантлы егет нәтиҗәләр ясап, һәммәбездә диярлек ел ахырында матур теләкләрен дә юллады, күкләргә, биекләргә мөрәҗәгать итеп. Мушасына салып чыктым, иендә салып чыктым. Бүгенге көндә дә Аллага шөкер эшләп йөрим, бөтен әйберем җиткән булган. Аллага Тәгалә артыгын күрмәсен, кешеләр артыгын күрмәсен. Мин бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтәсем килә, күз тидермәсеннәр генә. Шамил янәшәдәге үз дилбегәсе белән ишеткән, Кыш бабай пошыларын җиңәүләгән арада, без башка тапшырыбыз герое белән үткәннәрне сагынып, татар кешесе һәрчак үз иткән җитез атларны искә алды. Бала чакта мине дә атлар җигә, яллана аяк уйнап үскәнмен. Киң кырлы шәхес, дин белгече, зәвыклы вә уйчан имам героебыз, күпләргә һич таныш булмаган Пушкин шәһәрендә яшәүче Ренат Фасхетдиновның Кыш бабайдан күпкә көчлерәк кодрәт тылсымнарга ия, Аллаһа Тәгаләгә таба юнәлтелгән акыллы фикерләрен һәм шундый ук тирән мәгънәле моңлы күңелгә ятышлы җырларын ишетеп тә ләззәт алды дип уйлыйм телевизор карашы тамашачы.
aile imanımı bir Xudayım ruzi kalkıl ecmağını bir Xudayım kabul aile tileklerini bir Xudayım gafu aile günahını. Bugün sizni boshqalarına hech kimada o'xshamagan topshiruv. Yıl davomida ekranlar aşa indi aralashgan ko'p sonli giroylarimiz bilan yana motor uchrashuvlar kutdi. Aqlli ham topqir tomoshabin bu haqda indi ko'pdan anglagandir deb o'ylayman. Efirda chiqqan topshiruvlarda vaqt yetmay sababli tushib qolgan, qiziqli bo'lgan ham ko'pincha yangi yilga bayli aralashuv mezgillaridan turashaq. Hozir tomoshachi e'tiborina taqdim etilgan Tılsım ham mo'jizali da biroz bayram oldi chiqarilishi. Qisqasi vaqt topib bizning bilan qolib so'rala o'zingizdan. Taqi yarım soatga muhtaram tomoshachim. Bu yılgı motor sayohatlarimiz davomida Aziyaning oltin tovushi bo'larak indi ko'pdan dunyoga tanilgan efendi bilan uchrashib, onlardan farishtalarning da tubatayda bo'la olganligi haqida bila isga tushirdik biz. А bizning bilan siz de tomoshachi. Это песня из кинофильма «Ангел в тибетейке». Где бы я не бродил вдали, вновь возвращусь сюда. Здесь мой дом, здесь мой центр земли, Алмата, Алмата. Başqa bir mыңарчы күпләргә таныш булмаган героебыз Киров өлкәсендәге Ноқраталан шәһәрендә яшәүче милләттәшебез Рәйсә Мөхәммәтшины бәләкәй чагында шын мөгъҗизаларга тиң яңа ел истәлек хатирәләр белән уртаклашты ихластан үзебез белән. Телевизион эфирда әлеге хатирәләргә нигезләнеп, безнең тырышлык ярдәмендә янәшәбездәге гади генә яшәеш маҗаралы әкияти мультфильм белән берләште. Бу үзе бер яңа ел бәйрәме үз иткән матур маҗара тылсым түгел мисал. Тамашачы дуслар. Шулай бер вакыт авыл клубында узган бу маскарад, карнавал, яңа ел кичәсеннән кыскасы өенә кайтып төшкән ул чагында 5нче класста укучы Рәйсә көзгә алдына баса да, сокланып үз-үзенә озак кына күзен ала алмый тора. Бик ошый ул үзенә яңа образында. Битендә гади марлыдан булдырылган, танымаслык кыяфәт биреп торган ак битлек, өстендә шигән ханымнарныкыдай барлы-юклы кечкенә буйны каплап торган озын һәм чәчкәле дә моңа өстәп күлмәк. Һич кенә дә саласы килми бит яңа ел күлмәк битлекләре. Тапкыр кышык, өстендә булганнары янына кровать сәкедән тартып алган ап-пак простынасын да бер ки. Кулларын күтәрә һәм шикләндергеч бер затка әверелә. Үзен читтән күрешләр күзлегеннән караганда айруча. Һәм шул кыяфәттә куркусыз кышык якында гына урнашкан авыл зиратына таба юл ала. Барышлай үзе кебек яшьти бала чагасында өркетеп алырга өлгерә. Һәм юл өстендә урнашкан өлкән яшьтәге гаиләнең танышы авылдагы бер түтиләр йортына сугылып чыгарга карар кыла. Бәләкәй кызчык. Ишенә үтеп керсә, ачык ишекләрдән түти әбикәйбез намаз укуын тамамлап бетергән чакка юлыга. Узак яшәп инде күпне күргән әбиең соңгы изге сүзләрен әйтеп күтәрелеп башын ишеккә таба боруга, актан булган шыксыз затны күреп хушын җуя яза. Катып кала бер мәргә. Аннары янына килеп, башка дөнья җаниясы килгән диеп, бар белгәнен укып куа. Китүен үтенә үзеннән еракка. Мыш иткәндә шундый матур маҗаралы мәлләр, әкияти хәлләр ешрак булсын иде. Шулай бит аны. Әйе, әлбәттә, килешәм. Мин дә шул теләктә калам. Мин дә. Без дә Аллаһтан килгән мөгъҗизалар барлыгына ышанабыз хәзер. Алайса, игътибарны мөгъҗизалар тулы экранга. Мөгъҗиза. Әминә яраткан җырчыбыз, күркәм татар егете Дәниш Шәрәфетдиновтан исә без яңа елга зата барган кар буранды декабрь ае хакындагы аның күңел төрләрендә сакланып килгән тормышчан мәгънәви кызыклы фикерләрен ишеталды. Шәһәртендә барган хайран җылы әңгәмә барышында. Мине ел сайын яңа итеп куялар. Кыш бабай күтәреп мин кичкенә шуңа мин яңа ел бу ел миннән башлана.
Менә шул чагыннан изде калган декабрь Яхшы мөнәсәбәте бар. Күтәреп йөрткәннәр сине кичкенә вакыттан, шулай? Кечкенә вакыттан, соңгы шул 5нче класста булган качтым мин исемдә. Ике туганнарыма барып, кирҗү машинасы артына качып утырдым, таптылар мине барып. Яңа ел дип алып киттеләр. Декабрь айы, кышның 1нче айы иде инде. Команда яңа өметләр белән яшисең бит инде. Аннан соң инде өйләнгәч инде балалар кичкенә булганда шаршы бизәү команда шул балаларның кайфы булсын дип. Шуңа күрә күтәренке кайфтә керәм Аллага шөкер декабрьдә ел сайын. Һәм әлбәттә инде шишмәләрдә чылтырап аккан кабатланмас моңлы тавышын да ишеттек. Горур егетнең ямьле җырларын да тыңладык аны. Искә төшерәбезме? Матур, моңлы мизгелләрне дуслар. Кушылып җырлап та талант иясенә. Данифны данлаган беренче җыр нинди иде? Беренче җыр Сарман алмагачлары дигән җыр. Мирхади Разов сүзләре, Виталий Агапов кие. Искә төшерә алабыз. Аппак туй күлмәген кисә Сарман алмагачлары, сөю җырын җырлап туймай, дәртле санын дугачлары. Күпләр мине Сарман егете дип йөрттеләр шуннан соң. Аппак туй күлмәген кисә Сарман алмагачлары, сөю җырын җырлап туймай, дәртле санын дугачлары. Аппак туй күлмәген кисә Сарман алмагачлары, сөю җырын җырлап туймай, дәртле санын дугачлары. Һәм тагы бер ягымлы кеше танылган артист, дөнья күләмендә дан казанган киноактер, җырчы Антон Макарскийның гүзәл хатыны Виктория ханым да татар канада йөгергәнлеген ачыкладык без. Таң калып һәм үзе үк сөйләгәннәрдә яраткан хатыны белән бергәләп исбатлавын да табып, әңгәмә барышында җиткерелгәннәргә. Кызыклы әңгәмәнең хәзер сезнең игътибарга тәкъдим ителгән өлеше моңарчы эфирга бирелмәгән иде. Понятно. Смотрите, не могу задать следующий вопрос, как татарин сказал. Знающие люди говорят, что эта девушка, которая стоит рядом с Антоном Макарским, имеет татарские корни. И не только. Я женился на белоруске. Вот, но потом, через какое-то время, у нас такие сложные судьбы, и я с отцом познакомился во взрослом возрасте, и Вика тоже начала общаться во взрослом возрасте с отцом. И дальше рассказывай. Так как, скажем так, Антон узнал через некоторое время, что у меня одна из бабушек литовка, был тоже приятно удивлен, говорит, я думал, ты белоруска. Потом в Минске на мой концерт приезжает папа, которого я не видела 30 лет. Папа спросил, говорит, куда вы едете? Говорю, в Курган, следующий город Курган. Говорит, ну поклонись Кургану. Твоя бабушка Таисия, чистокровная татарка, вот родом так из вот. Кургана. Антон чуть не упал. На белоруске женился. Кыш бабай һәммәбезне котларга онытмасын, тәмле бүләкләрендә, татлы телләр ярдәмендә, елда түкми-чәчми җиткерлек теләкләрендә хәтереннән төшереп калдырмасын иде салкын яклардан безгә юл алганда дигән фикердән чыгып, без хәтер казаннарында да кайнаттык бераз. Бик тә тәмле булган, яңа ел өстәлләреннән үк түгел әлегә билгеле шулпаларны. Моны без яшь, талантлы һәм хайран үзенчәлекле милләттәшебез. Хәтер хакындагы китап авторы Илгиз Сабиров белән бергәләп башкарды. Нык акыллы темаларга багышланган әңгәмәләр барышында. Не было еще ни одного человека в мире, у которого переполнился бы мозг. Тамашачыларга күрсәтелмәгәннәрдән тапшыру герое булган китап язучы егетнең әнә шундый мәчесе барлыгы хакында җиткерәбез бәйрәм алдына. Хуҗасыннан рөхсәт алып килде. Яңа елның күңелле һәм ягымлы кунагы булырга лаеклы песи бу. Килешәсезме? Телевизор караучы, 4 аяклы дусларыбызны үз иткән. Дус күрүче тамашачы. Аппак карлар, җыр һәм бураннар да кайчагында зата барган, җирдәге бар кешене мөгъҗиза һәм тылсымнарга ышануга тартып торган яңа ел. Аның белән бергә килгән капчык бүләге дә булган кыш бабайы һәм кар кызы. Һәм мөгъҗизалы әкияти маҗаралар тулы бәйрәм алды тапшыруын дәвам итәбез.
Әле кайчан күркәм милләттәшебез җырчы Ринат Ибраһимов гаиләсендә Татарстаннан килгән Кыш бабай кунакта булып кайткан иде. Сокланып, балаларының талантларына. Исегездәме? Быел инде күркәм артистның олы улы Султан Ибраһимовның әтисе тавышлары белән диярсең шул кадәр шаган, зур-зур сәхнәләрне күп тапкырлар яулавы белән шатлана алды. Моя мелодия, я твой преданный Орфей. Дни, что нами пройдены, помнят свет нежности твоей. Все, как дым растаяло, голос твой теряется вдали. Һәм күркәм татар улы белән турыдан-туры бәйле тагы бер куанычлы мәгълүмат дуслар. Күптән түгел талантлы кеше җирләнелгән Мәскәү астындагы Мытища шәһәре зиратында дан казанган татар улының нәкъ менә туган көненә әтисенә яңа гына сез җырлавын ишеткән яшь артистның бизәлеше белән дә нык матур, эштәреге буенча да төптән уйланылып эшләнгән әфәрин актан булган үзенчәлекле монумент торгызылды. Күрәбез һәм беләбез дә инде хәзер гаҗәеп сокланырлык идея тормышка ашырылган биредә. Җырчы легенданың каберен ул яшәү дәверендә чагыштырып, язып та, җырлап та җиткергән үзебезгә. Тормыш карабы тирәсендәге ялкынлы диңгез дулкыннары бизи хәзер. Чиста суларда күрәбез, ягылны дулкыннарда эш ак җилкән. Алар кайчандыр безнең тапшырның да йолдызлы герое булырга йөргән, илһамлы, ихтирам, кабатланмас иҗаты белән бүгенге җирдә яшәүчеләр һәм киләсе буыннар игътибарына лаеклы милләттәшебез өчен тирән мәгънәгә ия булган эш өлкә. Иҗат, гаилә һәм дини тормышны чагылдыралар, символик рәвештә. Биредә без героебыз һәрчак яратып укып йөргән, кайгы-хәсрәтләргә каршы юнәлтелгән изге дугасында укып таныша, мусульман кешесе үз иткән якты матур аен да күрә. Һәм аның безгә тирә-юньдәгеләргә җиткерергә теләгән фәлсәфи фикерен дә искә төшерә алабыз. Үзебезне камилләштереп, без җаныбызны камилләштерәбез. Һәм киресенчә дип язып калдырды Ринат Ислам улы Ибраһимов. Тагы бер күркәм татар егете, танылган мульти-инструменталист Талгат Хәсәнов Мөхәммәдов күп төрле кайчагында һич кем күрмәгән музыкаль инструментlarda көйләр көйләп, кабаттан дулкынландырды иҗатка битараф булмаган тамашачыны. Тагы әңгәмәләр дәвамында без аның бар гаиләсе музыкантлардан торганлыгын ачыкладык. Һәм улларыннан юбилярның матур вәгъдәләр дә алып кайтты Казанда. Вы продвигаете татарскую музыку, понятно? Конечно, разумеется. Мы же татары. А есть ли в вашем репертуаре татарские музыкальные произведения? Конечно. Умзая. Умрзая. У нас много, на самом деле. Саяр Хабибули. Яңа ел сәхнәләрендә бик еш урын тапкан ап-ак төтеннәр, күбекле болытлар арасында яшерелгән тылсымнарны махсус эзләп диярсең, юллар безне ошышы пилот гаиләсенә алып килделәр. Монда без аның сөйкемле сөйгәне, инде озак еллар бергә гомер иткән хатыны, башка гаилә әгъзалары белән дә таныша алдык. Араларында күркәм спортчы егет барлыгы да ачыкланды. Замалиев, смотрите, всех прошел. Какой момент? Замалиев! Это Замалиев! Узып баручы елның декабрь айы герое гүзәллеге һәм ирешкән уңышлары белән таң калдырды булса кирәк тамашачыларны беренче чиратта. Russia! The costume is inspired by the Tatar queen Suyumbike of Volga Tatar origin, an idol of feminine beauty, harmony, and infinite devotion. Миңа калса сине тыңлаганнан соң инде
меңләгән кызлар, татар кызлары конкурска әзерләнергә керештеләр. Килешәм, безнең Татарстанда бик тә матур кызлар, һәрберсе дә дөнья күләм матурлык конкурсында катнаша алырлык дип уйлыйм, үзләренең гүзәллекләре һәм шибәрлектәре белән. Кичексез ягымлы, ярдәмчелек пар кызы, игелекле мөгъҗизалар кылырга сәләтле фея. Кыскасы, яңа ел кичәләрендә тылсым ясе булырга, түргә узырга һәр гаиләдә экраннар аша гына булса да лаеклы татар кызы ул. Шулай бит, дуслар? Башка бер телегерой Мәскәү аэропортларының берсе тирәсендәге Домодедово шәһәрендә яшәүче Феликс Җамалиев гаиләсендә яңа ел бүләге буларак барлыкка килгән йорт эчендәге йорт хакында да хайран кызыклы мәгълүмат алды. Әңгәмәләр бар шунда. Домодедово шәһәрендә һәрбер йортның түрендә менә шушындый йортлар бар мәллә. Ул йортның ичендә кемнәр? Сөйләп күрсәтегез. Бу безнең гаилә. Менә монда мин, менә монда Дарья. Менә монда беренче анагыбыз. Әнә шулай санап китте. Феликс әфәнде зур йортта да яшәгән, әлеге нәнисендә дә урын алган бар гаилә әгъзалары. Дарья ханым булган хатыны аның исә башта татарча җырлап, ә соңрак минем һич көтелмәгән үз өчен Кыш бабай хакындагы соравыма үтә кызык, тапкыр җавабы белән таң калдырды бар дөньяны. Мин шундый каты көтелмәгән сораулар бирергә яратам. Домодедованың Дед Мороз Кыш бабайлары каяклары белән аерылып тора. Башкаяк, төбәк, шәһәрнекләрдән. Мин аны күргәнем юк. Тукта. Домодедовский Кыр бабай. Уже. Во-первых, у нашего глаза голубые. У вашего там, по-моему, карие. А у нашего голубые. Ага. У нашего мешок большой с подарками. Как я заказывала. Поэтому нам он точно ближе и лучше, потому что у нашего точно наши подарки. Вы хотите сказать, что ваш Дед Мороз, в основном, который к вам приходит, это Феликс Фаляхович? Производство Татарстана. Самых лучших мужей воспитывают там. Из них вырастают прекрасный домодедский Дед Мороз. Узып баручы елда без Казанда яшәүче Кытай татарлары гаиләсендә дә кунакта булып кайттык. Һәм биредә инде кышкы салкыннарда һич туңдырмас шын шулпасын да авыз итә алдык. Яңа ел табыннарында урын алырлык ризык бу, кстати. Рецептын язып алу өчен ручка кагазларыгызны әзерләп куюгыз торалар, дуслар. Кытайда иң популяр менә самовар шулпасы дип әйтәләр. Бунда инде менә иде дә бар, йомыркасы да бар, без гаиләдә үз кеше булгач укшы ясадык. Инде анда Кытайда айрым-айрым, аннан соң нәрсә телисез? Менә бу балыктан ясаган. Менә бу кукурузлар инде, менә суганлар инде, монда батат инде, куншу дип әйтәләр. Шулай итеп бөтенсеннән салабыз. Ул пешеп тора, без тәнәкәгә алып ашап торамыз. Сез героебызны тыңлап, тәмле рецептны язган арада, мин Казаныбызда узган тагы бер вакыйганы искә төшердем бит әле. Инде күптән Кытайча яңа елында искә алырга ияләшкән дөньяда, Казаныбыз быел беренче тапкыр Кытайча Сабантуй үткәрде. Анда якынлашып килүче яңа елның символ булып торган аждаһа драконын да күпләп күрә алдылар татарстандылар һәм татарның башкаласына килгән кунаклар да күптән инде. Өлгермәгән булсагыз, Казанда уздырылган әлеге бәйрәмдә катнашырга, экраннар аша гына булса да күз атыгыз әле. Киләсе якынлашып килүче яңа елның әллә җирдән туган, әллә күктән төшкән әкияти тылсымлы героена, дуслар. Шушы урында матур, бары тик игелекле теләкләр җиткереп, мин дә
хушлашып торам үзегез белән хәзергә. Алдагы кызыклы күрешүләр, лаеклы геройларыбыз белән очрашулар, экраннар аша гына булса да, күреп тыңлап, без тәкъдим иткән мавыктыргыч, кайчагында маҗаралар тулы телевизион хикәяләрне рәхәтләнеп аралашуларга кадәр. Якынлашып килүче ел һичшиксез матур гамәлләр тулы һәм бәхетле яшәеш насыйп итәчәк. Ышанам. Исән-сау, алдагы яшәешебез бәхет тулы, күңелләребез якты нурлы, киләчәк гомерләребез шатлыклы булсын. Бәйрәмнәрегез матур узсын, ел дәвамында безгә тугры калган тамашачы дусларым.